Әссәламү галәйкүм, әхиләр вә әхәтләр. Бүгенге сәрләһәм булачак минем ләгати сүзләр һәм без ике сүзне карарбыз. Яһүд, яһүд һәм икенче сүз яһүд, яһүд, яһүд. Яһүд. Менә карагыз, беренче сүздә безнең икенче авазга басым төшә. Яһүд. Яһүд. Ә икенче сүздә, беренче сүздә икенче авазга басым төште, ә икенче сүздә Яһүд. Яһүд. Менә шуны бутамагыз ике сүзне. Алар мәгънәсе белән төрле ике бу сүз, әмма охшашлыгы бар. Әгәр дә без милләтне әйтсәк, без әйтәбез яһүд. Яһүд. Мәсәлән, Румда яһүдиләр яшәгән. Рум, Румда яһүдиләр яшәгән. Әгәр дә без яки сүзен әйтергә телибез, без әйтәбез яһүд. Монда ике, ике озын сузык бар. Яһүд. Шуңа күрә мин сайладым. Син гафу итегез, әйдәгез бер мисал китерим мин ул сүзгә. Китап, яһүд, дәфтәр алып кил. Китап яки дәфтәр алып кил мәгънәсендә әйтелде, әйттем мин. Йорт таш яһүд агачтан эшләнә. Мин бу җөмләдә әйттем, әйттем йорт таштан яки яки агачтан эшләнә. Менә истә калдырыгыз, татар хәсен кулланыгыз һәм киләсе очрашуларга кадәр. Һәм ошбу ике сүзне бутамагыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Шәрехләрегезне һәм оши билгесен бик көтеп калам.